Kaynatma. Demek Bars Media bilen sen işlemeysin değil mi? İşlemeyim түгел, bizning birga proyektlar, сотрудничаем деп aytadilar. Partnerlarınız. Evet, partnerlar. Элек işlеген негиз хатırlayayım mı? Benim generalny kontrakt edi. Әнесе деген соң генеральный контракт. Сен құллықта дегеннің атамы? Yok, endi qulluqta түгел, Bars Media öz tarafından PR, finans meselesini öz tarafından kirtedireyim, men de ijodni kirtedireyim. Ne? Şolay. Өз вакытында алар кинолар, сериаллар, мюзиклар төшерәләр дип хатırlыйсыңмы? Әлбәттә. Үзем дә катнашадырым хәтта кайберләрендә. Һәм ул бер киноларны, сериалларны дибеттек инде бер өлешен мин монтажладым. Һәм бер җырыңның клибын да мин монтажлаганны хәтерлим. Менә шул җыр, аны клип була бит инде, анда геройлар йөриләр синең җырың рэпың астында. Нидер тормыш күрсәтеп, менә шундый өлешне эшләгәнемне хәтерлим. Җырың хәтерләм өчен күңелне әйткәндә. Но көчле булды. Анда синдә бар иң әлбәттә Камал театры янында нәрсәдер син җырлыйсың. Шул хәтерле. Хәтерләмәй. Аны мин эшләдем беләсең. Афәри. Рәхмәт сиңа, яме. Соң булса да оң булсын. Ойласам бәйләнгән име тормышлар. Без әле таныш булмаганда да ниндидер уртак эшләр эшләп биргән булып чыгабыз. Казанны кичкенә генә авыл диләр бит, шуңа күрә кешеләрнең юллары, язмышлары сизелмичә булса да киселешә барыбер, шуңа күрә. Без бер арада аралашып йөрибез. Син үзең Казан егетеме? Әйе, мен Казанда тудым. Син менә татар телендә шигырь бит инде бар, рэп, ул минем өчен шигырь юллар. Минем өчен тел байлыгы көчле булырга тиеш татар телендә язар өчен име, рифма табарга кирәк бит әле. Аннан соң фикр йөртергә дә кирәк татар телендә шигырь язар өчен. Димәк, синең гаиләдә шундый көчле булган тәрбия татар телендә. Барысы да шунлап та гаиләдән башлана. Икенче момент, мин татар гимназиясендә укыдым, безнең хәтта алгебра белән геометрия да татар телендә иде. Авыр иде. Минем теге фикер йөртүем бер ничек тә математика белән бәйле түгел, шуңа күрә урысча булса бәлкем ничек булса да аңлар идем. Математика белән, алгебра белән геометрияны татар теленнән булгач бөтенләй. Нинди гимназия бу? 18-нче гимназия, татар гимназиясе. Мин дә гимназиядә укыдым. Һәм мин дә әйтәм бит, төшә сөйләп бирим аны, безнең химиядә татар телендә, биологиядә татар телендә, бөтенләй бер татар телендә, һәм татар телендә дәресләре булмаячак дигәчтен, мәктәпләрдә мәктәп булмаса да ярый бит инде ул мәктәп, чыннан да. Калган фәннәр бит татар телендә юк диләр миңа. Хәзер алай түгел икән. Шуннан соң мин мәктәпне тәмамлагач, институтка күчкәч, рус рэпы белән шөгыльләнә башладым. Ул вакытта татар теле ничектер минем өчен сүрелә, онытыла башлады. Ләкин 2005 елда рус альбомын яздырганда Bars Media студиясында Фәрит Тәешев килеп керде. Мин ул вакытта теге бөтенесе ял итә иде, минем язылган теге шаян текст бар иде. Мин аны бит астына өстенә укыдым да, Фәрит Тәешев аны күреп алды. Һәм менә минем иҗади юлым шулай башланып китте. Син урыс теленнән башланган булса да, татар теленә, бит урыс телендә конкуренция көчле, син анда югалып да калдырын кебек тоела. Сине кеше дә белмәсе. Бу минем бәлкем хобби буларак кына калыр иде. Булай, син татар телендә беренче рэперларның берсе. Беренче бит син? Без иттифак белән бер вакытта безнең Ильяс белән каядыр фото бар. Без коммуна клубында бергә кочаклап төшкән. Мин аны таба алмыйм билләхи. Фото дигәннән искә төште. Пирамидада булды бу гаюл име. Мин элек фотоаппаратлар юк бит телефонда, име. Мин йөртәдерим зур фотоаппаратны үзем белән. Мин интроверт, кеше белән аралашмыйм, сөйләшмим, ләкин кешене фотога төшереп бирим. Һәм минем шундый фотография бар сезнең, егетләр. Сез үзегездә фотография күргәнегездә юктыр инде, име. Андагы сыралар тотып, кочаклашып, әллә нәрсә мин ничек төшергәнмен сезне бит таныш түгел сезне белән. Просто килгәнмен дә төшергәнмен дә киткәнмен. Бу хакта беләсең нәрсә дип әйтеп була. Яшьлек бит инде ул. Һәм яшьлек барысында кичерә. Шуңа күрә бу Шираттагы җырымда яңгырый торган сүзләр, һәм мин моны түгел әйтә алам. Кемдер сыра тотып төшкәнме, эшләгәнме, яшьлек өчен кешене берничек тә хурларга ярамый. Берничек тә ярамый, чөнки барыбыз да яшь идек. Һәм инде интернетта күп кенә комментаторлар утыра, үзләренең изге кеше тарафыннан язылган комментарийлары белән җәмәгать, менә кайсыгызның
тормышына казып карасаң, анда изгелек астында күп кенә изге булмаган әйберләр табып була. Шуңа күрә кешенең кайбер белә торган кешеләрнең позицияларын укыганда, теге изге кеше тарафыннан язылган позицияны, бу берничек тә аның тормыш юлы белән яки үткәне белән тәңгәл килми. Шуңа күрә мин беркайчан да бернинди комментарийларда язмыйм. Нинди генә ситуация булмаса да, миңа бер негатив комментарий килсә, мин бик зур рәхмәт, негатив комментарий шулай ук позитив комментарий, теге куштырнаклар эченнән карасаң, минем өчен ниндидер этәргеч булып тора. Эшләргә, нәрсәдер үзгәртергә. Шуңа күрә яшьлек өчен беркемне дә хурларга ярамый. Яшьлек кичерә барысын. Кайнатма. Достар, барыгызга сәлам, минем исемем Ләйлә. Без сезнең белән хәзерге вакытта Кайнатма дигән подкастны тыңлыйбыз, я карыйбыз. Бу подкастка без сәләтле шәхесләрне чакырабыз һәм алар белән төрле темаларга сөйләшеп алабыз. Бүгенге темабыз безнең перфекционизм һәм кунагыбыз билгеле булган, яраткан Шәкүр рэпер. Сәмс. Кул чабалар дим дә караган кешеләр, тыңлаган кешеләр. Син югалып тордың бер мизгел име, синең җырларың да яңа чыкмады. Хәзерге тиздән синең концертың булуын гына беләм. Димәк, син иске материал белән чыгачаксыңмы сәхнәгә? Сәхнәдә иске ностальгиялы материал дип әйтик, һәм инде яңа язылган җырлар шулай ук та яңгыраячак. Син аны ничек эшкәрттеңме, менә хәзерге вакытка туры китерлек итеп, теге перфекционизмны кушып иске материалнымы? Юк, мин аларны берничә этмәдем, тимәдем, берничек тә, чөнки күп кенә кешеләр өчен ул яшьлек чорының ностальгиясы һәм инде аңа үзгәртеш, ниндидер үзгәртүләр кертсәң, бу инде кеше ничектер колагын кисәчәк. Әлбәттә, бу бит инде алар өчен тулыклы бер рәсем. Шулай була, чыннан да син рэперны тыңлыйсың, мәсәлән, кассетадан, ә ул сәхнәдән җырлаганда әзрәкне үзгәртеп җырласа да, син инде, кассетада булганы ансы яхшы, кассета төшәбез. Тәмәк кассета. Син әле дә кассеталар тыңлыйсыңдыр бәлкем. Нишләп юк, бу винтаж. Синең җырларың минем кассетада иде, шуңа күрә шулай әйтәм мин, аңлыйсыңмы? Шул чордан уйлап кара. Һәм синең яраткан җырларың гел менән күп очракта ул булды ниндидер симбиоз. Кем беләндер булса, кушылып җырлаган җырлар, алар чыннан да менә истә кала күбрәк, нишләптер. Моны ничек аңлатасың? Монда ике аңлатмасы бар моның. Беренчедән, мин кушымталарны начар язам. Начар язам түгел, мин аларны начар башкарам. Икенчедән, кеше белән дуэт дип әйтик инде, дуэт яздырганда, син үзеңнең тамашачың өчен генә түгел, бу дуэтта катнашкан кешенең тамашачы өчен дә иҗатыңны таратасың. Димәк, инде синең ахват дип әйтикме, ничек? Ике аудиторияга тарала. Әлбәттә. Һәм инде бу кешенең дә ниндидер заманча проектларда катнашуы чагыла, күренә. Һәм инде үзеңнең дә ниндидер иҗатыңны бүтән аудиторияга тарату, бу минем өчен шундый ике сәбәп бар дуэт яздырганда. Һәм инде җыр башкача барыбер яңгырый. Үзең генә булганда, һәм инде чыннан да вокал сәләте булган кеше кушымтаны башкарганда җыр ачыла да китә. Беттем кешеләрдән бер туктаусыз сораулардан, булыш миңа нишләргә, мин нишләргә үзем белмим. Шакып ябык ишекләргә, уяп мине иртә белән, күрсәт яңа көн туганын, бир миңа көч үтәргә, буран баскан юлларымны, мин топталам бер урында, югалып калган сабый кебек, белмим нидән башларга, елның ахырына җитеп. Янымда бүтән сизмим, җибәрдем ди күкемне марапазда. Шуннан да теге кушымта бит истә кала күп очракта кешегә, җырларга да истә калдырырга җиңелрәк ансамлашыла. Кара әле, менә хәзер сине тыңламаган, бөтенләй белмәгән кешеләр бардыр дип уйласак, бәлки бардыр, бер-ике кеше. Алар күп түгел, әлбәттә. Нинди җырны тыңлап, менә Шәкүр шулай рэп укый икән дигән җырны тәкъдим итәргә син беренче итеп. Менә бу җырдан таныша башлагыз дигән. Мин үз иҗатымны берничек тә бәяләй алмыйм. Дөресен әйткәндә, мин үземнең җырларымны тыңламыйм. Беләсеңме, теге популяр чакта, хәтта авылга кайтадыр инде, клубка чыгадыр инде, теге элеккегечә. Син бит шул ук син үзгәрмәгән
дуслар белән басып торасың, һәм кемдер яныңда синең җырыңны телефоныннан кабызып яңгырата башлый. Мин сүгенеп әйтәдерим инде, туйдырдың. Бу жүнсез телефоныңны сүндереп куялы зинхар, без монда элекеге чаралашабыз дигән. Шуңа күрә мин үзем җырларымны тыңламыйм, бары тик студиядә яздырганнан соң демосын тыңлап, ниндидер нәрсә дип әйтим, ниндидер өлешләрне үзгәртүне белер өчен тыңлыйм. Һәм инде финаль вариантны барысы да минемчә, барысы да тиешлечәме дип тыңлап алам. Шуннан соң җыр үзенең сәяхәтенә китә. Мин моны беренче тапкырына ишетмим. Бер юлы Сабага кайткандамы, Кумара кайткандамы, Марат Зинхар белән кайткан идем, бәлки беләсең син ул җырчыны. Әлбәттә беләм, мин Маратны бик яратам, менә мондый кеше. Һәм минем плейлистта аның җыры уйный башлады. И ул да беренче реакциясе булды, сөндер. Мәйтәм нишисең? Мин хәзер концертка чыгыш ясарга барам. Мин үз җырларымнан шугайлы туйган ки дийме? Мин аны сәхнәгә чыгып җырлар өчен сагынырга тиеш җырны. Теге үзем теге ләззәтләнеп җырласын өчен. Шуңа күрә бу минем өчен теге яңалык түгел. Чыннан да шулай булган икән. Беләсеңме, минемчә кем үзенең җырларын яратып тыңлый гел. Нарцисс кешеләр бармы? Үз-үзен ярата торган теге күзгә карап мин инде ичмасам дия торган кешеләр, менә шундый кешеләр минемчә алар менә җырларын кайдыр яңгыратсалар. Әлбәттә син менә юлда барганда, рульда барганда, әгәр дә ки күрше машинадан яки тирәннән җырың ишетелә икән, бу әлбәттә ничектер теге рәхәт булып китә. Әмма дә ләкин менә үз җырыңны үзең тыңлап бару минемчә ничектер. Сәеррәк. Перфекционизм темасын күтәргән икән бүген, шуңа күрә син ул сүзне ничек аңлыйсың һәм ул синдә бармы? Әлбәттә бу иҗатта гына перфекционизм. Мин студиядә эшләгәндә шулай ук бер 50 дубль яздырам бер куплетның. Һәм мин дубльләрне тулайым яздырам, куплетларны тулайым яздырам. Күңелгә ятышлысы булмаса, алга таба дәвам итәбез. Шуңа күрә анда проектлар бик зур, теге кешеләр күргән булса, студиядә проектларны икән, алар шактый зур һәм теге гигабайтаж буенча да шактый авыр. Минем өчен барысы да идеаль булырга тиеш. Минем өчен. Шуңа күрә бәлкем шулдыр перфекционизм. Калган өлкәләрдә, тормыш өлкәсендә анда бардыр инде теге. Булай да ярый, эшлек тә ярый дигәнме? Мин гел әйтәм, үзеңә ясыйсыңмы соң дип. Шуңа күрә теге шаяру гына әлбәттә. Әмма дә ләкин перфекционизм бары тик иҗатта гына чыгыла. Укыганда математика белән алгебра, геометрия төшеп калган инде, эшлек укыгансыңдыр син. Тәртип 5, табигать белем 2. Шулай. Син тыйнак малай булдыңмы? Белмим, мин юк инде, бик тыйнак та түгел. Әтиәннәрне мәктәпкә чакырдылар инде. Нәрсә өчен? Тәртип бузган өчен. Тәртип гел 5 булмады. Син сугыша дигәнме егетләр белән? Сугышуда түгел инде. Һәр искә дә бик теге дәрестән качып каласың инде. Беренче дәрес мәсәлән физика иде. Мин физикадан качып каладыр инде, геометрияны күчерәдер идем үй эшен. Шул вакытта мине остазович күреп калганда, бу бала килде бит, ник дәрестә юк икән дип мине эзли башладылар. Анда физика укытучысының теге йөрәге орта башлады, теге чын-чынлап дару ичте. Мәсәлән, менә шундый моментлар бар иде. Әниерин сиңа әйтәдер менә синнән 5 генә көтәбез инде. Менә син шундый үрнәк малай булырга. Юк. Минемчә бер әти-әни дә мондый сүзләрне әйтергә тиеш түгел, чөнки статистика күрсәтә, эшлегә укыган балалар күбесенчә тормышта яхшырак урын таба алалар үзләренә. Чөнки әлбәттә теге 5-легә укый торган балалар да яхшы урын таба әлбәттә, әмма ләкин эшлегә укый торганнар алар күпкә тормышка яраклашканрак дип әйтикме соң инде. Чөнки 2-легә дә төшеп калырга ярамый. 4-легә, 5-легә укырга аңа көч түгәргә кирәк. Шуңа күрә алар төрле сулар белән, юллар белән үзенекен эшләр барыбер. Шуңа күрә бу статистика, бу чыннан да статистика, бу хакта хәтта интернетта, теләсә кайда информация табып була.
Менә мин гел үземне үрнәк итеп куяйм безнең гаиләне. Без Айсу белән икебез дә бергә үстек бит инде. Һәм ничектер безнең тәрбия ике төрле иде. Айсуга 5 еллык укырга кирәк гел. 4 алып кайтса да, әнияти яңа әйтәдер, син бит 5 лек тә укый аласың. Әйдә билгеңне үзгәрт дип. Мин кайтам 3 белән, әти миңа гел әйтәдер. 2 лек түгел бит. Шул бер бүлмәдә утырабыз инде. Беләсеңме нәрсәдә? Чөнки Айсулу беренче бала һәм ул әтисенең йөзе. Ләбип абыйның йөзе иде ул. Мин күтә. Син инде тепшек. Уртанчы. Уртанчымы син? Шуңа күрә бәлкем шулай булгандыр да. Минемчә бер кашан да әйтергә ярамый, 5-легә укы, белемең булсын. Һәм безнең зур гына проблема, без профильле белем бирә алмыйбыз, бары тик институтта гына. Минемчә, белмим, 7нче класстамы, 8нче класстамы балаларга тест уздырырга яки берәр ничек аларның профильле юнәлешен белергә кирәк. Нәрсә белән кызыксына? Спорт булса, спорт класска, белмим, биология булса, биология буенча. Менә шундыйрак система ул күпкә профессионаллар тудыруда булышыр иде. Сезнең бар име шулай менә 7-8нче класста татар-төрек лицейына китә торган егетләр, кызлар бар име? Менә шулай күчеп. Бездә андыйлар булмады, чөнки безнең татар-инглиз гимназиясе иде. Без менә шулай, әмәдәләки менә минем танышлар төрек лицейында укыды. Икенче мәктәптә укыган кешеләр инде күчкәннәр аннан соң име? Юк, алар безнең мәктәптән күчмәде. Ничәдер класс укыдылар да бер мәктәпкә, аннары лицейга күчтеләр. Әнә шундый мин шулай дип аңлыйм. Теге бер мизгел укыйсың да, бөтен балалар белән аннан соң син күчеп китәсең шул лицейга, ул лицейда син инде күпкә икенче профильгә өйрәтәләр, телгә юнәлтә. Бәлкем шулай. Менә шундый варианты булырга мөмкин. Мин дә шулай исем риза, шуннан да безне шулай бүлгән булсалар, бәлки ахырдан чыкканда инде 11нче класс чыкканда син кая кирергә икәнне белеп чыгасың мәктәптән. Мин чыкканда мин чыктым да 4-ле дә 5-ле аттестатта. Мин кая кирергә белмим. Берсе кая кирдем дип уйлыйсың? Татар филология. Да? Син күрәшәм әле. Юк, ничектер үзеңә карадым да сизендем. Менә шуннан да менә кая барырга белмисең. Аннан соң менә күптән түгел бер 2 көнлек мин ятам өйдәйме, мин бит эшләмим, 9-дан 6-га хәтта анда эшем юк. Мин үзең торасың да үзеңә көн эшлисең. Һәм мин тора алмыйм инде. Эшем шуһаты күп эшләргә кирәк. Мин юрган астында ятам да мин бүген тормыйм. Интернеттан укыдым, бу аказ паралич перфекционист икән. Син бер нәрсә эшли алмаганда, эшең күп булганда, син начар эшли алмыйсың. Яхшы эшләргә көчең юк. Син просто тора алмыйча ятасың. Менә шундый мизгелләрем булдымы синең менә бер кайда барасы килми, эшли алмыйм дигән. Андый мизгелләр көндә алар. Көндә диярлек. Ничек узасың син аны, ничек менә син бу параличны бетерәсең? Балалар булгач, аларны садикка илтергә туры килгәч, торасың һәм эшли башлыйсың. Монда бернинди дә вариантлар юк. Демәк, бала кеше сине этәргеч булып чыга инде, име? Әлбәттә. Менә хәзер син бит инде ничәдер ел пожарный Гадәттән тыш хәлләр министрлыгында, эзләү һәм коткару отрядында коткаручы булып эшләмим. Коткаручы булып эшлисең. Әйе. Шундый эш аны кире кайтасың син иҗатка алайсың. Нәрсәгә эзлисең син иҗатта? Шуның хәлдә көчле, яхшы ир-атларга туры килә торган эштә эшлисең, име? Нәрсәгә сиңа иҗат? Иҗат бит ул нәрсә дип әйтим. Моннан качып булмый. Берничек тә качып булмый моннан. Барыбер рифмалар башта гел нәрсәдер язасы килә, ниндидер минус бит яки киң публикага аранжировка ишетсәң берәр кызыклы, ниндидер юллар туа башлый. Барыбер иҗат итү үзеңне үз атмосфераңда, менә мәсәлән, коткаручы булып эшләгән җиремдә, эшемдә мин анда үз атмосферам, үз урынымда итеп хис итәм. Һәм иҗатта да мин үземне үз урынымда хис итәм. Менә шуңа күрә бу ике юнәлешем бар. Моңынча берничә юнәлеш бар иде, тик теге бөтенесенә вакыт җитми, шуңа күрә профильле ике юнәлеш калдырдым. Коткаручы булып эшләгәндә сиңа бит хата ясарга ярамый бөтенләй, чөнки монда тормыш беренче урында, кешенең тормышы. Әлбәттә. Бу бит инде чыннан мине бу изерие.
Мен шуңа күрә мен хирург булып эшләс килгән иде, ләкин мен шуңа күп хата ясыйм тормышымда, мен по-любому нәрсә эшләгән булыр идем, начар. Ярый әле бармаганмын ул эшкә. Син менә барыбер көн саен шунда чыгып, аңлыйсың бит инде, шуның хәлдәк синдә җаваплылык көчле. Безнең бит шуңа күрә укыттылар да. Безнең шуңа күрә 2-3 ел сайын аттестация. Ничә секундта син ниндидер әйберне эшләргә тиешсең? Мәсәлән, каядыр менергә, андый бар Андый нормативлар юк. Юкмы ни хәзер? Юк, аттестациядә андый нормативлар бар, әмма ләкин выездлар, гадәттән тыш хәлләр барлыкка килгәндә, һәрберсе индивидуаль һәм бер тапкыр да менә китапта менә шулай язылган, менә шулай эшләргә кирәк дип, бер тапкыр да тәңгәл килмәде. Һәр выезд импровизация. Хәтта кабатлана торган выездлар бермә-бер туры килми бер кашанда. Дамир Юсупов бит инде хәтерлисеңме, утырткан кукуруз кырына утырткан бит, аны бөтен кеше сүккән, дөрес эшләмәдең, кагаз китаптагы эшләнелмәгән, бу кешеләрне үтергән кем булгансың дип. Ләкин минутында, мизгелендә, димәк, ул дөрес эшләгән, дөрес фикер йөрткән, утыра алгачтын кукуруз кырына. Ә нишләргә тиеш иде ул? Бу ситуатив нормада булып торган әйбәт түгел инде ситуациясе. Һәм ул аны утырткан, бик күп кешене сүккән дип аңлыйм. Әллә киносы чыккачтын яңадан күтәреп чыктылар аны. Бик күп эшләгән эше дөрес булмаган дип инде. Китаптагыча булмаган. Җиңүчеләрне хурламыйлар. Җиңүчеләр кино төшерәләр. Әлбәттә. Шуңа күрә беркем белми, менә шул хурлаучылар яки тәнкыйтьләшүләр шул ук ситуациядә шуңа кадәр гомер коткара алырлар иде микән, юк микәнлеген. Шуңа күрә сез нәрсә өчен әйтәсез аны? Дөрес эшләгәнме, дөрес эшләмәгәнме? Кешеләр исән, кешеләр аңа рәхмәтле һәм Дамир ул Рәсәйнең каһарманы. Аның хәтта йолдызы бар һәм бу чыннан да каһарманлык. Син буласың киләме, шуны йолдыз аласың киләме? Бездә беләсең нәрсә дип әйтәләр? Урысча әйтимме? Чистая грудь, чистая совесть. Шуңа күрә, әгәр дә ки булса, кемдер бәлкем теләп йөридер, кемдер ничектер, менә миңа кирәк дип, ниндидер ходлар ясап йөридер. Белмим, мин 2015 елдан төрле ЧСларда катнаштым, гадәттән тыш хәлләрдә. Минем бер орденым да юк, бер нем дә юк, һәм бу миңа яшәргә берничек тә кмаушаламый. Ата-бабам эзе буенча сынау юллары киң. Өстерим йөгеңне, өстерим үз йөгем белән тиң. Кыюлма нәфрәт күзләрендә, кан тамырларында агадан. Милләтем, телем, динем, чыныккан авыр заманадан. Үз телен оныткан, югалткан үзенең хәтерлә. Мин татар дип горур дәшәм, һәрбер кайнар сулышым белән сыгылма җилләрдә. Сыгылма син бер ялгыз түгел, мин татар дип горур дәшәм. Йоклаганнар уяныр өчен. Җырлар өчен нинди булса да алдыңмы син инде? Барслармы, анда нәрсәләр бар? Бик алдым, барс. Анда хайран инде. Бу минем өчен шулай ук. Теге в моменте дип әйтә, моментында бик теге зур нәрсә иде. Хәзер менә берләп карыйсың, кем менә беренче яки Алтын Барс премиясының 5нче премиясендә кем алганнарын хәтерлиме? Юк. Шуңа күрә Бәлки ул премияның шундый булуы аркасында шулайдыр. Чөнки без бит Оскарларны хәтерлибез, беләбез, рәхәтләнеп. Күп очракта инде бу киноны Джим Керрига бирделәрме? Юк. Менә ансын беләм мин. Ди Каприога бирделәр һәм бөтен кеше тынып калды. Шуңа күрә бу бары тик мишура. Синең Рабит абый Батулла заманында бик эчтәлекле әйбер әйтте, һәм мин аны һаман әйтеп йөрим, ул минем өчен менә утыра гелмендә. Әгәр дә син берәр җыр чыгарасыңмы яки иҗади берәр эш эшлисең дә, халыкка ашаса, халык тегермәне истерәп алып китсә, менә шул вакытта синең дәрәҗәң бар, эшеңнең нәтиҗәсе бар, һәм син канәгать була аласың. Премиялар ул инде булса яхшы, булмаса да яхшы. Халыкның менә синең тегермәнне алып китүен ничек аңлыйсың? Яттан җырлауларыннан аңлыйсыңмы, яки чыннан да машина узып китә синең җырыңны куеп, каян син аны сизеп туеп алдың мәсәлән?
Фидбаклар, комментарийлар кіші шулық, нәсәл Россия Федерациясында шекленген социаль шілтерді директқа язғанларынан білесің, сөйлешкенде үлкен кішілер, зор кішілер келіп жырларыңны тыңлайбыз дегенде, әлбәттә фидбэк деп аталайында ол кире илемтә, шулай обратный связь шулай була. Кайтаваз булсын ярар. Әйткәндә булган име. Мин сезнең җырларыгызны тыңлап үстем дигән кеше. Әлбәттә. Мин мәктәптә укый идем, без парта астында тыңлый идек җырларыгызны. Мен әйтәм, ялла, балакай. Арады. Шуннан да менә мин синең белән бер яшьтә кебек, шуңа күрә үскән дип әйтмәсем. Ләкин менә кара, яраткан рэперың кем булды син? Каян син ул рэп дигән менә ул юлны сизеп алдың, күреп алдың, шулай җырларга да була икән дип, шулай иҗат итәргә була дип. 95-тәме, 96-дамы безнең телевидениеда, ялгышмасам, эфир каналы, хәзер ул эфирде була. Хәзердә эфир ул вакытта, шулай эфир идеме, 4-нче канал иде ул вакытта. Анда түгел бер билгеләнгән вакытта Франция рэпы яңгырый башлады. Клиплары Франциядә рэп ул бик Америка белән бер бик таралган, киң таралган һәм менә аларның җырларын яңгырата башладылар эфир каналында. Мин аларны безнең видеомагнитофон кушылган иде телевизорга. Мин кассета әзерләп куйдым, видеокассета, һәм шул кассетага клипларын яздырадыр идем. Соңыннан әзрәк бер ел үткәчме 6-нчы каналда ул СТС каналы шулай ук Американың нидер сериалы күрсәтә башладылар полицейскийлар турында һәм һәр бер серия башында җыр яңгырыйдыр. Бер 40-50 секундлык. Мин ул моментларында яздырадыр. Һәм менә шуннан мин аңладым, теге әйтәләр бит вибрациялары сизелә һәм бер дулкында. Һәм минем менә шулай дулкыннар туры килде бу стилистикага. Шуннан соң инде таныш белгәннәрдән кассеталар яздырып, нидер компьютерлар булгач инде бөтен кешедә файллар алып, анда инде киң мөмкинлек интернет булган кешеләргә теләсән инде җырлар табып буладыр. Менә шуңа күрә рэп гомумән ул менә минем яраткан приоритет юнәлешем музыка өлкәсендә. Мин дөресен әйткәндә меломан, мин бөтен нәрсә тыңлый алам, теге авыр рок та тыңлый алам, яраткан ул стилистикада яраткан җырларым бар, бөтен юнәлешләрен тыңлый алам. Шуңа күрә музыканың төрле юнәлешләрендә яраткан җырларым бар. Мин меломан. Әйдә, топ 5 яраткан җырлаучылар татар телендә. Кемне тыңларга, кемне плейлистында бар? Хәзерге вакытта яшәүчеләр. Минем 2 кеше бар. Менә иң-иңнәре Илгиз Шәйхразиев һәм Раис Фасихов. Топ. Зәңгәр диңгез уртасында күзләреңнең карасы. Җибәр, ияргән хәтирә, алып кит шәйтәмен кипкән иреннәрдән. Диварга үрмәли карашын. Көтәм кояш байганын, көтәр өчен таң атканын. Җибәр, ияргән хәтирә, алып кит шәйтәмен кипкән иреннәрдән. Диварга үрмәли карашын. Көтәм кояш байганын, көтәр өчен таң атканын. Раис Фасихов белән күптән түгел син видео салган идең. Димәк, сез фит әзерлисез? Тиздән җырчыга. Җырчыга. Илгиз белән 2 җырым бар минем. Мин Илгиз минем өчен заманның яңгырашы. Нәрсәсе белән? Иҗады белән. Иҗады белән. Ул күп тикырлы шәхес. Күп кырлы шәхес, анда теге нәрсәле ул бик өлкән кешеләр яраткан 2 притопы, 3 прихлопы түгел. Ул музыканы заманча һәм төрле призмалар аркылы күрсәтә. Шул ук язылган шигырьләрне музыкага салып, аның бик ул минем яраткан җырчым менә. Фанат димәк. Карале, менә ул Илгиз дигәннән, Илгиз бит ул премия булса, кем белән күп итеп җырлар язган кеше дигән җырчыны сойласалар, ул Илгиз булыр кебек тоела миңа. Чөнки аның һәр
кеше белән, һәр йолдыз белән диярлек җыры бар уртак. Бу аудиторияны җыю дигәнне аңлатамы? Ул шулай итеп җыямы аудитория кешеләрдән эзләп? Нәрсә эшлин бу? Илгизнең иҗатта универсаль кеше булуын аңлата. Аның белән хәтта аралашканда да ул бик комфортлы кеше. Кеше буларак та бик яратам мин аны. Әфәрин кеше. Һәм иҗат итүе дә аның белән ул, мәсәлән, җыр яздырганда ничек, сиңа ничек кирәк булганын менә ярты сүздән аңлый. Шуңа күрә бәлкем шуннан. Бәлкем ярар. Ә син ничек Ләйлә. уйлыйсың? Нәрсә? Юк, шуннан да Бәлкем ярар. мин дә Илгизне яратам шуңа. Син бүтән чарак яратасың ахрысы. Баны син аны яратма. Оф-топ. Кара әле, димәк, менә кемдер бинде синең турда да шулай сөйләп утырган мөмкин. Менә Шәкүр минем яраткан җырчы. Менә синең аудиторияң ул нинди? Ул кеше нинди? Ничек ул? Заводта эшлиме? Я ул нинди машинада йөри? Син анализлаганың бармы? Минем аудитория үсеп җитте һәм алар төрле юнәлешләрдә эшлиләр. Анда депутатлар да бар. Анда төрле өлкәдән кешеләр бар. Заводта эшләүчеләр дә бар. Син концертка көтәсең, менә концерттан синең була бер клубта дип аңлыймы? Һәм клубка бит инде нинди бер аудитория килә. Килә алыр микән син уйлаган кешеләр? Чөнки менә сен филармониядә уздырасың икән концертны. Филармониягә бер халык җыела. Сәйдәшкә икенче кешеләр җыела. Клубка. Шуңа күрә без өстәлләр булган клубны сайладык. Димәк, кешеләр анда ашап утырамы син концертны карап? Ишеп тә утыралар хәтта. Юк, теге. Эше уни шәй инде. Начар эчемлекләр түгел, әлбәттә. Шәй. Сөт. Бу бик яхшы идея, сөт. Юк, менә күп артистлар җырлаганда яки шош ясаганда ашауларын яратмый. Шуңа күрә аптырап соравым шул булды минем. Минем эшем беләсеңме, менә иң төгәле сольникта концертта ул атмосфера. Минем замандашларымны җыеп, бергә яңадан теге вакытны искә алу һәм инде яңа материалны җиткерү. Менә минем өчен бу иң мөһим. Һәр өлкәдә минем өчен атмосфера иң мөһим нәрсә. Әгәр дә миңа анда теге әллә ничек ошамый, мин анда бер кашан да эшләмәячәкмен. Бу минем төп показателем. Дресс-код буламы? Юк, дресс-код булмый. Ну, ясарга кирәк ичинде шул 96-нчы 2000-нчы елларда киенгән. Киенеп килергә уйлап кара. Банданалар киесең, теге аска төшкән джинслар белән, мондый топиклар киеп килә кызлар. Хәтерлисеңме? Тукта. Флешбеклар. Ләйлә тукта булды. Хәтерлисеңме, элек анда алып баручы бар, сәхнәдә МС, анда нидер кичкенә миниатюралар куялар иде. Анасын сез чыгып укыйдырыгыз рэп, анасын кемдер Зөлфәт чыгып җырлыйдыр. Иделия Марсларда булган, хәтерлисеңме, мин менә хәзер сөйлим сиңа, менә ул клубка килеп. Исемдә калганнар. Һәм шуннан да анда килгән бүтән кеше бер-берсен беләдер. Менә бер зур гаилә кебек. Шул ук атмосфераны кабатлыйсың килсә, димәк дресс-код та булырга тиеш. Юк. Винтаж кибетләрдә аның кадәр әйберләр юктыр мөгаен. Син ничә кеше көтәсең менә үзенең концертыннан? Ничә кеше килер дигән өметтәсең? Клубта 1000 урын бар. 1000 кеше сыйдырырлык. Һәм мин 1000 кеше көтәм, артыгы белән. Яхшы. Бу инде чыннан да син куясың үзеңә нидер сон. Бу синең хыялый сон булырга, хыялы да булмаска мөмкин. Чыннан да бу бит инде 1000 кеше җыела ала. Бу Оштан чыккан нормальный сон. Куркыныч сон түгел, зур сон түгел. Ләкин менә аны җиткерер өчен нинди юллар табасың син? Хәзер социаль челтәрләр, дуслар аша, афиша, радиодан иттерәсеңдер инде. Тагын нинди әйберләр эшләргә уйлыйсың? Әлегә шул гына? Шул гына? Нинди булса вирусный контент бәлки уйлап табырга нинди? Мин ул юнәлештә бик начар, чөнки башка бары тик теге арзан хайп кына ничектер килә һәм мин андый нәрсәләр бик яратмыйм. Менә кемнең хайпларын син күреп, менә булай гомердә дә эшләмәс идем дигән фикер әйткәнем бар исең. Рус эстрадасында, яртысыннан. Алмыйм, анда карап барасың, җин тузга язмаган теге. Миңа андый нәрсәләр, андый приемнар ошап бетми.
Без бит инде татарлар анда булырга тиеш түгел, без әзерәк кенә шундай инде тыйнак, ипле, туры юлдан гына барып, килегез, килегез безгә, безнең концертыбызга. Ә син бит рэпер. Синең бит рэперларның бит әзерәк кенә булырга тиеш андай өлеше. Мин бит гаиләле рэпер. Аны баска кирәк. Баска кирәк. Беләсең, мен инде хайп ошады миңа татар сәхнәсендә. Иркә Барс медиа компаниялары белән теге шитрекле мизгелләрендә сәхнәнең яртысы Иркәгә каршы чыкты, анда кемдер Иркәне яклады. Һәр башкаручы үзенең фикерен әйтте, видеолар яздырып. Иркә бу хакта минем нәрсә уйлавымны һәм дөресен сез минем концертларда ишетә аласыз дип. Менә бу сүзләр, мин белмим, кем хаклы, мин аңа керешмәдем. Минем бәлкем әйтер сүзләрем дә булгандыр. Хурлап та, яклап та, тик мин аңа керешмәдем. Әмма дә ләкин менә бу Иркәнең сүзләре, алар топ иде. Һәм аның ул вакытта концерт заллары туп-тулы иде. Чөнки килеп шунда тыңлыйсы килә кешенең чын фикерен аның, име? Әлбәттә. Әмма дә ләкин моның икенче ягы бар. Әгәр дә син шулай әйтеп, кешеләрне тутыргансың икән залга, һәм бер нәрсә әйтмәсәң, менә бу инде Бу алдау. Әлбәттә. Бу алдау. Бу арзан хайп. Ә син аның концертында булмадың, белмисең, әйткәнме ул, әйтмәгәнме? Юк, мин Иркәнең концертында булмадым. Димәк, Иркәне тыңламыйсың син. Аңлашылды. Юк, Иркәне тыңламыйм. Синең музыкаң Без вакытында бик яхшы дуслар идек, бик яхшы аралаша идек. Әмма дә ләкин әлеге мизгелләрдә күптән инде аралашкан юк. Һәм Иркәнең иҗатын мин тыңламыйм. Ничектер менә Иркәнең җырлары килеп эләкми. Утырып тыңларга ничектер менә теге яздырган альбомнарын, җырларын андый максат та юк. Һәм вакыт та юк аңа. Бәлкем соңра һәр нәрсәгә үз вакыты. Шуннан да менә мин күп сөйгәнем бар, дуслар, якын дуслар, синең иҗатыңның аудиториясе түгел булып чыга күп чиракта. Чөнки менә мин дә сорыйм дуслардан, якын дуслардан. Син подкастын тыңладыңмы? Син подкастны карадыңмы? Диләр. Чөнки шуннан да барыбер безнең дуслар, алар безне белгәнгә күрә, алар бездән көтмиләр дә берәй-бердә. Шуңа күрә бәлки син шуңа күрә Иркәне тыңламагансыңдыр да. Ә синең бармы шундый туганнарың, танышларың син җырларын тыңламаган? Бер дә ишетмәгәнме? Яисә тыңламый торган? Хатыным тыңламый. Сез әле дә бергә. Миңа шул ягы ошый да. Аның сәхнәгә, иҗатка бер нинди кагылышы булмавы. Ул гомумән алганда бүтән кеше. Һәм миңа комфорт ясый шул позициясе белән. Чөнки иҗади кешеләр белән минемчә, мин үземнән чыгып әйтәм, иҗади кешеләр белән авырдыр мәгәен. Яшәргә. Әлбәттә. Ул иҗади, син иҗади, ниндидер бәлкем конкуренция яки ниндидер шитрекле мизгелләр булып чыгарга мөмкин. Мин тормыш итә алмас идем иҗади кеше белән. Кемгә саный күк? Абонентны алырга мөмкин түгел. Мондый номерлы абонент юк. Телефон китабы -1. Барлык хисләремне ахыр чиктә бүләм икегә. Иң биек тауларда басып торган чакта бу таулар барыбер җилкәләремдә. Хәтер күтәрә тузан, күзләрне йомсаң, барысы үтә, уйлап карасаң. Хәтер күтәрә тузан, күзләрне йомсаң, ефәк белән ямаулар салсаң. Без апам белән күп яшкәнбез бар, әти бит инде иҗади кеше. Һәм әтигә карап, мин гомердә дә иҗади кеше белән яшәмәскә дигән сүз биргәнебезне хәтерлим, чөнки ул чыннан да шундый авыр, катлаулы яшәргә. Һәм шуңа күрә менә жизни дип сораган инде, жизни кем дип. Жизни безнең менә шундый менә ипле, яхшы кеше, ирод. Менә ул әйткән икән, хатынга машина кирәк. Ул машинаны булдыра. Хатынга алабыз сиңа тун бу елны, тун була. Менә шундый инде. Аңлыйсыңмы, менә нормальный кеше инде. Аңлатып бир әле жизни турында хәр. Жизни. Мин килүгә Ләйлә килеп утырды да, мен әйтәм, хәлләрең ничек, давай сөйлә, яхшымы бар да, жизньнән кем булып эшли? Бу инде теге тузга язмаган сораулар бер юлы биреп миңа. Менә хәзер ничә җавап бирәм. Менә шуннан да һәм без сокланабыз Ленарга, ул менә әйткән икән сүзен, ул аны эшли. Ә мәсәлән, әти әйтә икән, без кайдыр ял итеп кайтабыз. Ул
yo'ltib qaytu, belki yo'ltib qaytar ol o'zi. Ул хыялда син юк. Аңлыйсыңмы? Уларны әйтергә мөмкин, планнарын сөйләп бирергә мөмкин. Шуңа күрә мен әйтәм бит, иҗади кеше ул беренчедән бәлки синдә юктыр андый бер, чөнки син әле төбештә дә эшлисең. Ләкин алар яраталар күп очракта кирәкмә урында кайгы эзләп, ниндидер эмоциональный, менә шундый качейларга кирип китергә, чөнки шуннан илһам алынады. Әлбәттә. Вот шунысы эзрәк кенә синең бар булмы? Әлбәттә дисең. Элекке кичә түгел, әмма ләкин каяндыр эмоцияларны алып торырга кирәк. Һәм инде монда төрле суллар үзлисең, төрле ниләр. Элекке кичә теге ниндидер мөнәсәбәтләргә бирелеп, теге баш китеп, менә заварушка дип әйтик, шундый нәрсәләргә ләгергә хәзер андый теләк тә юк, вакыт та юк, теге хәзер инде бүтән өлкәләрдән, ничектер бүтән юнәлешләрдән менә шул эмоциональ илһамны эзләп табасың. Демәк, син бит инде чыннан да хатының була торганда, син бер ничек тә хәзер кемнеңдер йөрәген авыртканы турында сөйли алмыйсың, чөнки синең хатының бар да әйбәт. Җыр язарга кирәк. Минем хатыным бер кашан да бу җырлар кемгә язылган дип сораганы булмады. Миңа бу кеше белән әйтәм бит, кабатлап әйтәм, комфортлы. Чөнки ул тыңламый син җырларыңны. Юк, аның бәлкем ишеткәне дә булгандыр. Мәсәлән, җыр яздыргач мин аңа тыңлатып карыйм, яхшы булган дип әйтә ул. Бер нинди эмоциялар юк аның. Яхшы булган. Теге бик ошап бетмәде дип әйтә ала. Һәм минем өчен бу супер. Менә. Тормышта менә сен бер яшәгәндә, сизәдереңме, бармы аны шундый чисталыкка, ниндидер теге әзрәк кенә бурылгышлары, яки бер төрле булырга тиеш, мәсәлән, менә бу сөлгенә баягы төрләргә тиеш. Менә перфекционизмның шундый моментлары була, ичне кешеләрдә, хатын-кызларда да була ул. Синең хатыныңда бармы ул? Аллага шөкер, андый нәрсә юк. Чөнки мин теге бар бит әле фильм День сурка дип атала. Гел бер нәрсә, ул мине акылдан шаштырыр иде. Шуңа күрә андый нәрсә Аллага шөкер юк. Бәлкем кайсыдыр моментларда шагыла торгандыр, ул әкертен генә шагылып китә. Әмма ләкин теге менә көн, менә шулай 8-дә 15-тә башладың, менә фәлән тегелән, андый нәрсә юк Аллага шөкер. Мин алай булдыра алмыйм. Бер ничектә. Ярар. Син менә үзең утырасың ди, менә көнең синең төрле вакытны төрлечә башлана көнең, димәк, син үзеңнең идеаль көнеңне сөйләп китә аласың, менә нинди булыр ул? Сәгать 10 ярдларда уянып, будильниксыз. Әлбәттә инде теге үз вакыты белән тәрәзәгә карап, Пхукетта, пляжга, идеаль иртә менә шундый. Пляжы булырга тиеш, суы була, диңгезме? Диңгез. Син ул диңгезгә чумасыңмы, yüзәсеңме, кызынасыңмы кумда, я серфта yüзәсеңме? Ничек ул? Әйдә. Без нәрсә, теге идеаль көнне планлаштырабызмы? Бу син идеаль иртә генә булган иш. Бу идеаль иртә. Таиландка барып җиткәч, анда бит теге хәзер чыгып китеп, кайда булуыңны син бер кашан да белә алмыйсың. Ул бит теге бик үзенчәлекле ил. Шуңа күрә бер җиргә юнәләсең, гомумән көтмәгән җиргә барып чыгасың. Бу бит синең кара, хәзер син сөйләвең, ул турист тормышының бер көне. Я, турист. Бу яшәреңме шунда? Әлбәттә яшәрем. Минем заманымда без заманында Yami Music белән бергә җыелышып, без ичә 11 кеше җыелышып киттек Таиландка. Бу 2013 ел иде. Паттайяга килдек һәм без 10 көн ялгышмасам 12 көн бергә менә шул бер көтү белән йөреп, теге күңел ачып, рәхәтләнеп вакыт уздырдык. Шуннан соң бу яз көне иде. Без Казан аэропортына килеп төштек тә. Монда сорылык бөтен җирдә. Мин нигә кайттым да тәрәзәдән карап утырам. Әтикердә дә әйтәм, минем монда яшисем килми. Һәм минем теге депрессия, хандра бер ай тирәсе инде. Мин ничек күченеп китү сулларын эзлидерем. Хәзер ул фикерләр бармы? Дөньялар бигрәк тынычсыз. Бер әсәр бар, Гарри Топорның,
Тапор, фамилиясы Тапор, принцесса Ангина деп атала. Һәм шунда бер үзеге бар аның, теге төп төгәл әйтеп бирә алмыйм, әмма дә ләкин син бер җиргә китә аласың, аннан икенче җиргә күченеп китә аласың, әмма дә ләкин менә синең шундый депрессив халәтеңнең төп сәбәбе син хаватырышын үзең белән йөртәсең. Шуңа күрә кайда гына китмә, иең менә сиңа комфортлы булган җирдә. Хәзер әлбәттә Таиландка китсәң, аннары теге кабат монда язын яки көзен әйләнеп кайтсаң, бәлкем тагын күченеп китү турында уйлар туырдыр мөгаен. Әмма дә ләкин җир шарында тыныч булган җир юк. Шуннан да мен сәяхәт иткәндә, мин үзем дә күп җирдә яшәп алган кеше, һәм Казанга кайткан саен, мин Казанда вакытлыча дип җавап бирәдем. Казанда вакытлыча, ләкин соңгы вакытлыча о 7 елга сузылды минем. Вакытлыча түгел бит инде әйтәм. Син бит инде монда яшисең булып чыга. Ләкин минем көз саен, көз җитте. Мин китәсем килә инде. Мин туктатып булмый. Мине шуннан да бүтән халәтем белән күченеп китәргә кышны куядыр икенче җирдә. Казанны яратмаганга түгел, Рәсәйне яратмаганга түгел. Ул менә шул сыры төс булган аркасында. Качасы килә менә бу караңгылыктан, сырырлыктан. Син мине алганга мин бик шатмын шуннан да. Мин көзне яратам. Яңгырлы, юеш, җилле көзне мин яратам. Мин кояшлы һава торышын бик яратып бетермим. Мәсәлән, язның җылы көннәреннән алып сентябрь уртасына кадәр минем, мәсәлән, иҗадым бик туктап тора дип әйтик инде. Мин яза алмыйм. Чөнки шуннан да рәхәт булганга. Рәхәт беренчедән рәхәт, икенчедән мин теге бик якты кояшлы һава торышын яратмыйм. Минем өчен болытлырак булса, теге менә моңсурак миңа рәхәт, миңа өйдәгеләр дә әйтә, әти-әниләр, апамнар бөтенесе әйтә, син сәер кеше. Мен әйтәм, сезгә рәхәт түгел, миңа рәхәт. Сез моңаеп йөрисез, мин елмаеп йөрим. Шуңа күрә һәр кеше төрле шуннан да. Әмма дә ләкин кышлау турында каядыр җылы якларда кышны уздыру турында күп кенә Рәсәй артистлары, мәсәлән, кышларын Таиландта уздыралар, Вьетнамда, җылы якларда уздыра. Һәм минемчә бу шәп, әгәр дә ки синең шундый мөмкинлегең бар икән. Бу шәп. Син ничек карыйсың юрауларга? Юрарга яратасыңмы син? Я. Хәзер юрыйбыз, яратмасаң да. Гөнаһы бит бигрәк. Нинди гөнаһ инде, Батулла китабыннан Алайса. Кара, минемдә 4 китабы име. Сибгат Хакимның шигырьләр китабы. Аннан соң Батулланың китабы, Хои Такташның китабы һәм Ялгызлык Гарсия Маркесның китабы. Хәзер без синең бу 4 китапны берсен сайлыйбыз да. Юрыйбыз. Кайсы китапны сайлыйсың? Кайсы китапны? Biz bit Хои Такташ урамында әлеге. Якын гына, әйе. Моннан Әйдәле менә шуннан итик әле. Йөзек кашын беләсеңме? Әйе. Менә безнең күрше авыл егете турында язылган китап ул. Менә бит. Аның фамилиясе шулай Курбанов була, Айдар Курбанов. Фатих Хөсни безнең авылныкы булган. Менә бит. Һәм сезнең авылдан син чыккан. Шулайрак булып чыга. Хои Такташ 42-нче ел китабы бу име. Менә базардан алдым. Кара әле, нинди сорау борчый сине? Шәхсиме, ниндидер эш буенча булырга мөмкин ул яки? Яңа бер нәрсә борчымый. Ну, әйдә уйлап табыйк. Борчымаса да, бу безнең йола, бу подкастны. Хои Такташ перфекционист булган микән дипме? Юк, үзең турында кирәк. Без беләбез, Хои Такташ бик гениальный шагыйрь булган. Шуңа күршеннән да ул бәлки перфекционист булгандыр да. Мин өчен анда бер нәрсә борчымый. Ләйлә. Концерт ничек узар бәлки? Концерттан нинди яңалыклар булар, нәрсә булыр микән? Шундый бәлки. Ничек кеше юрады име, барсына туры килә. Бу сиңа Әллә шулай концерт яхшы узырмы, әйе, заллар тулырмы? Менә шулай иде. О, әйдә, ничәнче бит һәм ничәнче ел? 29-нчы бит, 9-нчы ел. 29-нчы бит. О, кара, ел. Ул бит ел. 92-нче булсын. 91-нче булсын. Ничек син шундый соннарны яратасың? 9-лы минем хәтта телефон номерымда 9-лылар. Бүтән кешедә 9 бар. Телефон номерында беләсеңме син? Чөнки 8-9 белән башлана. Ансы минеке бигрәк күп була. Әйе. Ничәнче ел? 9-нчы? 9-нчы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
пи, би, бип, ди де қоз бәпкесі. Bu bir rap. Uylap qara, qoz bäpkesi pi bi bi di qoz bäpkesi. Bi bip di de qoz bäpkesi. Gördün to'g'ri keldi. Mana shunday. Bu ne şişe birinde olaysa. Bizning tomoshachilar shishalar ana. Ne tanıylar da bizden yurab bireler. Sen so'rovini bileler demek. Konsert nechik uzan nechik shekilde. Hem mana bu yollarni pi bi bip di de qoz bäpkesi. Bu Besim neyse bu sunudur. Pi. Son katlı kişi oldu. Ey, qara zat pi kelimani точно. Pi sonu var. İşte 14. Ey, Pisada. milyon kişi. Sen qara şundan da sen konsert jiyasın men kişi jiyasın deymi? Anda bulanmı senin kamera kişiler mi ana? Elbette. Demek sen anasın qo'yasan internetga. Anın bitişinden de Qorayala ko'rala. Ko'p kishi ko'raylar. Anchik sen tortashaqsan. Men bitinde SMM bilgish bo'lganga ko'ra men boshim shulay ishlaydi. Sen bir produkt o'sisingkan, produktni solib qana internetga qoldirga yaramay. Ana nechta to'ratirga kerak. Sening bormi planing? Elbette. Nindi? Men Leylaga müracaat etdim. Mening spisogim bor. Mana sen podkast chiqqan sayin, unda chiqib bizning podkast. Ham men shuluq mezgilda mening spisogim bor. Qo'ya men jibaraga tiyishman. Men bu vazifalarni senga topshiraman, yema. Men qiybat turam bet. Qarada. Silashib bitiribmiz endi shunda. Mene men gil shuni uchun qo'ygaram, chunki shundan da mene ko'p kishi yoki kishili motor produkt, lekin andan so'ng qarovchilar 900-800 Axvatlari yo'q. Yuragim erni. Shunday o'xshay bir ishlanilgan. Demak, qaysidir momentda, qaysidir mezgilda yetkira olmagan kishilarga. Mene shunqira oldan endi. Biz bu haqda sening bilan ayrim silashirmiz, yema. Sen o'zingning kengashlaringni berersin ham. Men gilazir, shun kun aytganda Rahmat olsun Leyla. Men o'z tarafimdan da bir yordam kerak bo'lsa, tigi g'adatdan tashqari xallar ministrligida bo'lmasin ol. Ama lakin ijodiy yo'nalishda bo'lsa albatta men gil nedidir yordam ko'rsatirga kengashilar bilan bo'lsa da gil oshiq. Sen o'zingni baxtli deb sezasanmi? Mana hozirgi mezgilda ham u baxt sezu narsa sezsang endi albatta. U nechik tuyuladi sening uchun? Nindi mezgillarda? Sen bilasizmi, mana dunyo hallarına qaraganda Allohga shukr iste toplar shortlamay üstten kelib o'shib. Yurtlarimiz, fatirlarimiz bor, yurarga mashinalarimiz bor, bilim olirlik, barliq mumkinliklarimiz bor. Üstga kiyirga kiyimimiz bor, osharga rizigimiz bor. Ama lekin kishi shunday hayvon, anga gil os. Ham gil ondan ortig'i kerak. Kimningdir uchun bu tigi bu yetmaslik xiyoli. Shuna ko'ra bugungi kunda mana chet ellarda bo'lgan xallarga qarayimda Allohga shukr bizda borasida tinch deb aytik, ham mana bu kishilarga qaraganda biz baxtli kishilar deb ayta olaman. Shundan da men de bugun mashinada boram, taksiga o'tirib, o'zib boram kishilarning yuzlarini qarab. Aytam biz shunday baxtli biz onu sezemizmi ekan? Kishilarning yuzlarida baxt sezilmay bosib turalar borsa, bilasizmi? Organ, tolgan qo'yadir bir nuqtaga qarab, men aytam kelib quchoqlashib kela boshladi har birisini. Aytam siz qarag'iz, nechik rahat bizga. Biz hozir qo'yadir borga o'rnimiz bor. Mendir ishimiz. Har kishi o'zining kichkinami zo'rmi problemasin global ettirib sanay. Bu problemadan zo'rroq problema borliqqa kelmasa, ularning kichkina ekanligini anglay olmaydi. Shuna ko'ra kishi o'z problemasining asirligida yashab yotadi. Qizg'anishki. Menim problem deb aytarga yaratmayman. Men so'rovlar deb aytaman. Chunki so'rovlarni shishirga kerak. Men borliqqa kelgan so'rovlarni shishirga yaratam. Ham ular borliqqa kelgach, ular zo'r bo'lsinmi, kichkina bo'lsinmi, lekin bori tik vaqtgina kerak deyman. Ularni shishirish uchun salomatlik bo'lsin, qolgani hal etib bo'la. Men o'ylayman, bilasizmi, mana bu bo'lgan shtilda bo'lgan u haqiqatlar bizning uchun shundan da o'z problemalarni azrakkina kichkina aytib beylash uchun. Ham shundan da
Моны шишип була икән бит. Моны бит шишип була икән. Бу бит бер нәрсә авырлык түгел икән дип уйласын өчен дигән фикердә. Чөнки мин чыннан да хәзерге яңгырга да әйтмим, начар сүз ява, ярар. Әйтәм, яңгыр ява, куркыныч түгел икән бу. Яңгыр турында беләсеңме, мин ничек гел әйтәм? Мин яңгырды бик яратам. Минем мәсәлән туганнар, теге якын белгән дуслар гел күрәләр аны. Яңгыр ява башлый, әкертен явамы, нык явамы, мин гел әкрен генә атлап барам. Миннән күп тапкыр сораганнары бар. Ник каш юшләнеп бетәсең? Мен әйтәм, бәлкем бу яңгыр синең соңгы яңгырыңдыр. Шуңа күрә аны рәхәтләнеп кабул итеп ал. Бәлкем ул синең соңгы яңгырың. Һәм яңгыр яуган сайын мин рәхәтләнеп басып торам яңгыр астында. Салкын булсын, мессе булсынмы, миңа рәхәт. Аягың уйды ахрысы. Әйе, мин хәтта өйдә кабинетында утырганда аягымны шулай куеп утырам, миңа комфортлы шулай. Кара әле, мин мәктәптә укыганда аякларны генә шәтеп теге лотос формасына китереп утырадыр идем. Укытучылар миңа ырышалар. Кая аягың, Леронова? Кая аягың, Лерон? Дип, мин әйтәм, сезгә барыбер түгел, мин утырам мин. Синең кушаматың шуннан барлыкка килдеме? Леронмы? Юк. Я, теге юк. Әйтеп кит әле. Әйтеп кит әле, ошо галәмәт кызык нәрсә ул. Минем берничә бар мәктәптә кушаматларым. Төбен әйтәм, нәрсәгә ул хәл? Төбен. Долбанный негр, конфетку давай. Шундый озын кушамат иде ул минем. Беләсеңме, каян чыкты минем кушаматларым? Күп очракта губа шлёпка иде минем берсе. Кара кыз дип йөртәләр ие. Чөнки мин беренчедән рэп яратадыр. Минем иң яраткан рэпер ул Тупак Шакур иде. Татар телендә PowerPoint-та презентация ясаган кеше мин. Тупак Шакур турында. Аннан соң мәктәптә бер мизгел бөтен укучылар да беләлде. Мин үземнең контрольнейләрне Лейла Лерон дип әйтмидем. Eminem Forever дип язадыр. И бөтен укучылар, тарих укучысы, биология укучысы, математик, физик барысы да беләләр. Шундый подпись белән килә икән, бу Лейляныкі икән. Шуңа аңгыра инде мин. Үзенчәлекле фишка иде. Беркемгә хас булмаган. Мин шундый тыйнак, шундый куркак идем мин. Әнә шундый бунтарлыгым булган. Шул әйбердә шулай кеше. Утырган инде ул әкрен. Кеше яраткан. Һәм без уйнаганда кызлар белән кемдер уйный. Мин бер ни спис булып уйныйм. Мин теге мин Eminem булып Нишәтер миңа аны шул якынрак. Менә шуңа күрә менә синең белән бүген рэпер белән аралашканга мин шатланып утырам. Чыннан да бу бит инде әйтәм, Тупак инде киткән, Eminemга әле ерак. Шакур менә монда в зоне доступа. Абонентны алырга мөмкин. Шуңа күрә менә синең белән рәхәтләнеп сөйләшеп утырам. Бар име синең конфликтларың? Син кайсы районда укып яшәдең? Идел буе. Идел буе Приволжский. Нинди урам? 9-нчы микрорайон, күршелектә 10-нчы микрорайон иде, һәм 8-нчы микрорайон. Группировкалар булган бит инде. Әлбәттә булган инде. Син анда булдыңмы соң? Юк. Ничек яшәдең, кирмичә Мин алар белән аралашадыр инде яхшы гына. Подъезд улы танышларым, күршеләрем, дусларым шуннан иде. Насыйп булмады кирип китергә андый. Ничектер юк. Бәлки синең кружокларың булгандыр, каядыр йөрергә Мин баскетбол белән шөгыльләнәдер. Футбол белән шөгыльләнәдер. Әмма дә ләкин теләк булса, яки юл шунда китереп чыгарса, бәлки анда да булган булыр идем. Миңа алар белән нормаль аралашу җитәдер. Бөтен яңалыкларны беләдер мин барыбер. Кысмыйлар яме, синнән акча алмыйлар я, телефоннарны. Әлбәттә инде тырышып караганнары булды, әмма дә ләкин минем танышлар арасында өлкән яшьтәге абыйлар ул җыелмалардан бар иде. Шуңа күрә ул вакытта поддержка дип аталадыр, ул андый нәрсә. Син аны исемен әйтәсең дә инде, сине җибәрәләр. Ә син моны беләсеңме дип ниме? Шул җитәдер. Шулайрак. Урамнар турында җырлый бит инде рэперлар. Мин урамнан, мин дә гангстер фәләннәр. Гуфның яхшы юллары бар. Всегда был рядом с ними, но не был с ними вместе. Менә минем дә шулайрак. Бөтен булган теге хәлләрне, шул күршеләр белән булган хәлләрне мин әлбәттә күреп үстем. Моннан берничек тә теге абстрагироваться итеп булмады, чөнки вакыты шундый иде аны. Вакыты заманасы шундый иде. Минем замана. Әлбәттә шулай. Менә хәзерге вакытта син сизмисеңме, син кайсы районда яшисең?
Мин хәзер Лаеш районында яшәйм. Лаеш районында. Менә Казанда Үзендә түгел, Казан тирәсендә. Менә Казанда барыбер хәзер миңа ничектер тоела башлады, яңадан чыга башладылар, мисаң алар каяндыр яңадан шундый җыелмалар барлыкка килә башлады кебек тоела. Без әлбәттә аларны күрмибез, белмибез, чөнки безне инде олырак, ләкин менә яшьләргә караганда син уйлыйсың, булар бит ничектер йөриләр, ничектер эшләп йөриләр булар. Тигез юлдан бармаган кебек тоела башлый яшьләргә карый башласаң. Минемчә аларның беткәне дә булмады. Аның нәрсә дип әйтгәндә теге медийности гына югалды. Элек бөтен кеше беләдер бу хакта. Горурланып йөридер, миманнан, төннән дип әйтә. Кемдер горурланып йөридер. Моның өчен бит ялгышмасам, мин шуннан дип әйтсәң, ялгышмасам әлбәттә, бу уголов статья. Моның өчен утыртырга да мөмкинләр. Шуңа күрә бәлкем бу тотып торучы фактор да бәлкем. Әмма ләкин алар бетмәде, алар бар. Балаларың үсеп, җитеп, менә шундый вакытларга име, теге яшенә җитеп индиме? Яшүсмер чорына. Шундый юлга кирип китү мөмкинлеге яки шундый кешеләр белән аралашсалар, син ничек алар белән аңа җиткерерин, алай кирәкми, булар начарлар дип. Чөнки синең авторитет, балаларың өчен син авторитет була алмыйсың кайтар мизгелдә. Алар синнән сепарация барлыкка килә. Син аны турында уйланасыңмы, бармы андый фикерләр? Әлбәттә инде балалар үсә бара. Һәм начарлыктан син аларны саклап калырга тырышасың. Ничектер хәзер улысына 7 яшь тула 1 декабрьдә, кичкенәсенә 4 яшь, һәм яхшы белән начарны барыбер аңлатырга тырышасың. Ләкин кешенең үзеннән дә бик күп нәрсә тора. Әйтәм бит, яшьлек кичерә барасын. Күп кенә хаталар, мин моны татып карамаган, шуны татып карыйсы килә дигәннән барлыкка килә. Һәм әйтәләр бит теге үз хаталары белән тиле кеше генә өйрәнә дип. Мин моның белән берничек тә ризалаша алмыйм. Чөнки кеше үзе тотып карамыйча, ниндидер хәлләргә эләкмичә, бернинди дә нәтиҗә ясый алмый, үз башыннан үтмичә. Шуңа күрә үз тарафымнан максималь мәгълүмат, максималь чагыштырулар яхшы белән начарны җиткерергә тырышырмын әлбәттә. Әмма ләкин үземне хәтерлим, мин теге тулы гаиләдән, Аллага шөкер, тәрбияле гаиләдән кайбер моментларда моны ярамый дигәнлектән үстән китеп барыбер үземнекен эшләйдерәм. Нишләтәсең, яшьлек, пубертатный период дип әйтәләрме? Тестостерон, адреналин һәм калганнар һәм башкалар үз эшен эшли. Шуңа күрә заманда Аллаһ саклаган, теге беренче тапкыр үлемнән дә калганы бар. Шундый рэперлар шулай булырга тиеш инде. Үлемнән калырга тиеш. Бу бит клише. Клише, әлбәттә, но безнең бит инде барыбер рэперларыбыз менә 3ме, 4ме? Алар бар, дөресен әйткәндә рэперлар бар. Аларның иҗатларын яки җиткерүче кеше юкмы, яки аларны пешереп бетерергә кирәкме, теге киң массага тарату өчен. Төп проблема шунда, рэперлар бар. Әле дә иҗат итүче. Яңа рэп белән шөгыльләнүче кешеләр бар. Әмма ләкин белмим, менә иттифак белән миңа ничектер үз вакытында, үз урынында булырга туры килдедер дип ышанып калам. Бәлки сез әле бик көчле сәләтле дә булгансыздыр. Дип уйлыйм. Миңа күпкә шул теория ошый. Чөнки ул вакытында заманында бушые сезнең ниша рэпларның рэп булмады бөтенләй. Ләкин сез сәләтле булмасагыз, сезнең җырларыгыз кызыклы һәм матур булмаса, аны бер кемдә тыңламасы, ул шуп булып калыр. Ләкин ул бит менә кирип калды, җаннарга, тәннәргә. Без әле дә ул җырларны тыңлыйбыз, искә алабыз. Шуңа күрә бәлки хәзерге язган егет-кызлар рэпны, аларның андый сәләте юктыр. Мин белмим, тик бер әйтә алам түгел. Ул вакытта да, хәзердә рэп белән шөгыльләнүчеләр, белмим, алар танылырмы, танылмасмы, әмма ләкин аларның ясалган кертеме ул гомумән татар рэпының фундаментына бер кирпиче булып тора. Һәрбер иҗат, һәрбер җыр
Ул кирпич салына һәм кемнеңдер өчен бу әлбәттә пьедестал булачак һәм трамплин булачак. Шуннан да алар булуы әлбәттә шатландыра, ләкин ничектер алар чыкмыйлар безнең колакларыбызга, колакчыкларда юк алар безнең җырда, аларның җырда. Андый кеше барыбер булачак. Ләйлә. Андый кеше барыбер булачак. Без көтәбез бит. Һәр нәрсәгә үз вакыты. Без үз эшебезне эшлибез. Кемдер бу эшебезне кулланып, тегем әйтәм, ничектер үзгәртеп яки итеп түгел, без барыбер ничектер халыкны әзерлибез. Халык белән андый нәрсә бар. Халык рэпны тыңлый. Кемнеңдер өчен әйтәм бит нидер трамплин булачак. Ул өр-яңа караш белән кирип китәчәк барыбер. Һәм аның өчен кыр сукаланган булачак. Лыжня ясаган буласыз сез. Шаңгы эзе салынган. Шаңгы эзе салынган. Кайнатма.